Кадерле әниебез, сине шушы матур бәйрәмең белән тәбрик итәбез һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кеше гомере үткән еллары белән генә билгеләнми. Син әтиебез өчен олы терәк һәм тугры тормыш иптәше. Без, балаларың өчен шат күңелле һәм кайгыртучан әни, оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән нәнәй булдың. Сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар һәм көтелмәгән куанычлар, ныклы сәламәтлек һәм бәрәкәтле озын гомер, күтәренке рух һәм алдагы көннәреңдә чиксез бәхет телибез. Йортыбыз җылылык, яктылык һәм мәхәббәт белән тулып торсын. Киләчәктә дә тормыштан ямь табып, шатланып-куанып яшә. Яшен тизлегедәй үтә торган гомернең һәр көне матур, якты, нәтиҗәле булсын. Еллар үтә диеп, борчылма син. Еллар үтү берни түгел ул. Сау-сәламәт булып, озак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Җәйләр булсын синең күңелләрдә, кояш булсын синең көннәрдә. Тәмле сүзләр булсын телләреңдә, нур уйнасын синең күзләрдә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Әни диеп әйтер кешең булу нинди шатлык бит ул, зур бәхет. Гел яшәргә язсын иде шулай, әни диеп, назлап эндәшеп. Сәламәт бул, әни, озак яшә, юлларыңа гөлләр сибелсен. Һәр туар таң сиңа гел шатлыклар, тыныч тормыш, бәхет китерсен. Туган көнең белән сине, әни!